Каз өмәсе фестивале Иске Вәрәш авылында башланды. 92 яшьлек Рәйсә Хәсәншина өендә үтте өмә. Кунакларны капка төбеннән үк җыр-биюләр белән каршы алдылар. Ә өйдә өмә гөрләде. Хатын-кызлар җырлый-җырлый казларның йонын йолкыды. Балалар канат сыдырырга, май канаты бәйләргә өйрәнде. Шунда ук йонны мендәрләргә дә тутырдылар. Уртача зурлыктагы бер мендәргә ун каз йоны керә икән. Һәр уч йон теләк теләп салына. Мендәр тутыруның үзенә күрә бер сере бар. Нинди сер соң ул, әни? Мамыктан гына тутырылган мендәрләр тиз түмгәкләнә, кабармый башлый. Ә инде каурыйларын да сыдырып, мамыкка кушсаң, мендәрләр күпереп торачак. Аннары яхшылап шампунь белән юырга, киптерергә бер ел. Җилләткәннән соң гына зур өйдә тутырырга. Казның эчен алу зур осталык һәм игътибар сорый. Эч маен карда тотып суытырга, казның җенен, үт куыгын дөрес итеп ала белергә кирәк. Авылның бөтен яшь җилкенчәге, өлкәнрәк кешеләр менә безне инде шушылай эш алырга, шундыйларга йөртәләр инде. Авылда инде өлкән кешеләр бик әллә ни күп калмады инде. Без инде өлкән кешеләр, 80-нең өстендәгеләр инде. Менә шул өлкән дип йөрибез, ну, күңел яшь. Әбиләр тәбикмәк пешерәләр. Әле майларын аннан нитәләр, көйдерәләр әйбәтләп. Аннан болай тәлинкәләргә салалар. Шуны мана-мана ашыйлар әбиләр. Шул тәбикмәкне шулай иттереп. Гомергә шушылай өй борынча өмә булган инде ул электән үк. Эш тәмамлангач, кызлар казларны чишмәгә юарга алып төште. Балалар алдан каурый чәчеп барды. Бу йола казлар киләсе елда да күп булсын дип эшләнә. Без икенче елны менә Мөслимдә үткәрәбез. Бик матур итеп оештырылган, сүз дә юк, бөтен гореф-гадәтләр, шушы җирлекнең гореф-гадәтләре дә, башка җирдә булмаганнар да монда калкып чыга. Һәрбер җирлекнең үзенең дә бит әле өстәмә гореф-гадәтләре бар. Ләкин ул барысы да татарныкы, менә шушы татарның каз өмәсе вакытында була торган гореф-гадәтләре. Без инде төрле өлкәләргә дә моны күрсәтеп җибәрәбез. Авылларыбызда әлеге йоланы онытмаган әбиләребез, апаларыбыз бар. Без алардан бик күп багаж, байлык алып калабыз. Яшьләребез шушы шөгыльгә өйрәнәләр. Бу безнең өчен бик зур куаныч. Һәм инде бүген менә Мөслим Рәсәйнең күп төбәкләреннән кунаклар кабул итә. Әлбәттә инде бу безнең өчен тагын бер шатлык. Чишмә буенда кунакларны кайнар чәй һәм коймак белән сыйладылар. Бәйрәм уен-көлке, җыр-биюләр белән дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.